Шунда ук тагын бер фикер әйтелде. Шушы туган телләрне саклау юнәлешендә аерым бер федераль фонд булдырырга һәм шушы фонд аркылы туган телне үстерүдә республикаларга, өлкәләргә ярдәм итәргә. Нәрсәдә бу күренәчәк? Беренче чиратта әсбәпләр, китаплар булдыру буенча безнең, мин инде аны күптән әйтеп киләм, безнең бары тик 7 халыкның гына 7 телдә генә мәгариф системасында расланган туган телне өйрәнү китапларыбыз бар. Безнең менә татарларның башлангыч класстан 9 класска кадәр бөтен китаплар линейкасы булдырылган. Бездән башка халыкларның берсенең бер андый линейкасы юк. Бар итәк, бар менә башлангыч класслар өчен, башкортларның бар анда 5-6 класслар өчен, чеченнарның бар, якутларның бар, хакасларның бар берничә китаплары. 30 телдә безнең укыту, 30 телдә туган тел өйрәнелә. Менә 7-сен алсагыз, күрәсез 23 телдә өйрәнүче китапларыбыз, әсбапларыбыз, алар безнең законлаштырылмаган. Күбесендә алар юк та дип әйтәсе килә. Менә бу темага зур да игътибар бирелде һәм шушы фонд аркылы республика регионнарга ярдәм итеп, ул әсбапларны, китапларны булдырырга һәм безнең балаларыбыз кем булуына карамастан мәктәп системасында туган телне өйрәнгәндә законлаштырылган шушындай әсбаплардан, китаплардан укытырга кирәк дип әйтәсе килә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.